Ошо көндәрдә Аралбай авылында Бөйек Ватан һугышы яугирләре истәлегенә обелиск асылды. Уны асу тантанаһында район хакимияте башлыгы Гайса Янбаев, Күгәрсен юл төзү ремонтлау идаралыгы начальнигы, район советы депутаты Ринат Янбәтов, ветерандар советы рәисе Ирек Сафин, сакырылган кунактар һәм авыл халкы катнашты. Заречи авыл биләмәһе хакимияте башлыгы Илдар Мәсәгутов та Аралбайдардың тырышлыгын югары баһаланы. Авыл халкына рәхмәт сүзләрен җиткереп, ветерандарга истәлекле бүләктәр тапшырды. Данный обелиск был установлен по программе поддержки местных инициатив. В прошлом году с жителями деревни Аралбай мы прошли по конкурсу. Сумма проекта была 161 тысяча. На эти средства мы поставили обелиск. Из этих средств 20 тысяч было собрано населениями, 20 тысяч спонсорами, 50 тысяч администрация района и остальное субсидировалось Республики Башкортостан. Но строили мы сами, с жителями, поэтому, конечно, получилась экономия большая. Но в этом году мы участвуем уже с деревней Воскресенская. Тоже прошли по конкурсу. Надеюсь, тоже будет все хорошо. Мен Суйындуков Умар Шайхисламулының кызы булам. Атайым 40 елда хугышка кеткен. 17 яшында гына 18 яшьле балганнар, чөнки ул здоровый булган иде, не булган кәүдәгә. Шуңа 18 яшьле балып 40 ел хугышка алганнар. Сон май айында инде аның военный билеты бар. Миндә таны военный билеты. 45 елга кайткан инде сентябрь айында. Шул арала инде 2 тапкыр ранен булган аягында. Аягын шул токсаттана берен инде. Таяк белән йөренә. Но шул кайтып шул Аралбай авылына кайтып 49 еллар инде шул әсәмә өйләнгән. Юмагаж авылында кыз алган инде Суйындукова Камила Гайсакова инде. Шул яшәгәннәр 50 елда шул апаем дуган, 7 бала карап тәрбияләп үстергәннәр. Авылда күтәргәннәр, авылда эшләгәннәр. Аллага шөкер мә. Без бала исән, 4 бала юк инде менә. Шул атайыбызды искә алып, һәр басы өйдә авыл өенә кайтып йөрибез. Өй исән тора. Атаем үзе кул менә алган өй. Шул өйдә ташламайбыз, кайтып йөрибез. Авылда ташламайбыз. Менә ярдәм иттек менә Аллага шөкер. Безнең дә ни бар инде. Ошо обелиск асганга тоже керектегендә дирәк үзебезнең ярдәмдә тоже. Аллага шөкер менә кайтып йөрибез. Авылда ташламайбыз. Рәхмәт барыгызга. Авыл халкына бөтенләй рәхмәт. Менә минең Аралбай авылы килене мен. Менә минем кайнам Искужин Исмагил Ибрагимович хугыш яланында булып, дәһшәтле хугышты үтеп, авылга кайтып, тракторный бригадир булып, күп еллар эшләп, 25 яшендә вафат булды. Менә үзебезнең зыяратта бирләнде Аралбай авылы. Ошо обелиск асылу хөрмәтенә, искә алу хөрмәтенә бик тә шатбыз, рәхмәт. Менә Илдар Зинуровичка ошо эште башкаруу өчен безне ялып итеп авыл халкының ярдәме белән менә шундай эш башкарылды. Аллага шөкер. Рәхмәт. Хәтер һәйкәленә сәскәләр халгас, халык 1 минутка тын калып, яугирләрне искә алды. Авыл һәвәскәрләре халыкка концерт программасын тәкъдим итте.